бу туган көннәр кичәсе, туган көн Питрәч керәшеннәре айлыгына туры килде. Шуңа күрә без бирегә зур вакыйга Питрәч төбәгендә туып үскән һәм шунда яшәп иҗат иткән, Питрәч суын, мишә суларын эчеп шагыйрь булган, иҗат иткән, китаплар чыгарган. Менә күргәзмәбезне күргәнсездер. Күрегез, никадәр эшләр, никадәр хезмәт, никадәр менә китаплар. 2019 елда әзерләнгән яңа форматта инде монда биография, фотолары белән, яңа шигырьләре белән яшьләр авазы альманах дигән китап бастырып чыгардык. Кибәч сиратына язылган шундый сүзләр бар, анда кергән җирдә. Без сезнең шикелле идек, сез безнең шикелле булырсыз дигән. Ул сүзләрне ничә кайтканда, искә алырга, каберләренә кайтканда, әби бабаларның һәр вакыт тетрәнеп укыйм һәм шуннан эпиграф белән этәрелгән бер шигырь. Җирдә бер күләм, күктә бер күләм, җанда бер күләм. Шуңа пышынма, тынтыр, сүзеңне тыңласын җиһан, яфрак шавында, җил сулышында. Сирень фокстроты, шымырт кадриле, тузганакларның көязы вальсын. Иң беренче шигырьләремнең берсе, ул минем авылым турында, ул минем бабайым турында. Бабам җибәргән балы дип атала. Туган яктан сәлам әйтеп, бабайым бал җибәргән. Әйтерсеңләр шул балларга газиз як җаны сеңгән. Җаннарга җылылык өсти, яшьлегем иленә инди, бабам җибәргән балы. Шундый якын кебек булды, сыйпый сыман җылы Кышларда аралып була, без дә оя корабыз. Рәхмәт җаным, син булганга, мәңге бергә булырбыз. Айлы төндә ант итештек, безне сөяргә. Яратам җаным, сине яратам, калык шулай бергә. Үземнең үземдә туган ой-хисләрне кем әйтмешли, әнә шул кагазга тәкъдим әкренләнә яшәп ятабыз инде. Шул болытларга сокланып, чирәмнәрдә күпме яттык, чирәмнәр инде йомшак, җир җылысын тоя тәннәр, яшьлектән күз камаша, сихри инде җәйге янә. Ую туман дип аталган шигырь. Шул шигырьдән соң минем ничектер хисләрем ташыды. Язып киттем шуннан дип. Михайлов Гавриловка башлана. Малая дөньяга килгәч, санык туты елаган, Питер бетәйгә тисен, күрү насип булмаган. Питер бетәй туып үскән, Әлбәден авылында, үгез җигеп сабан сөргән, авылым кырларында. Мәкшин бабабыз Питергә шабата урып биргән, ул ана кешеләргә бәйрәмгә киеп биргән. Бабамның әкиятләрен тыңларга ул яратты, бөтен дөнья белән аны геройдан таратты. Кечкенә генә китапханабыз өчен бик зур бүләк, бик зур байлык. Менә бүтән авторларга да әйтәсе килә. Безнең шушы җырчы Җәкәү җортына, безнең библиотекага китапларыгызны бүләк итсәгез, без бик зур рәхмәт. Шигырьләрем турында да нәрсә әйтәсем килә. Мин инде шул мәктәптә
Мәктәптә укыган вакытта бит инде ул беренче шигырьләр әлбәттә кичкенә вакытта инде ул яраткан уенчыкларга багышлап языла бит инде. Аннан соң инде үсмер вакытта мәхәббәт темасына кирип китә, әнкәй турында язылган шигырьләрем дә бик күп. Ләкин әле алар бер җыентык булып тупланмаган минем. Николай Сергеевич әйтмешли, ул мине бик өндәгән иде. Ул шигырьләрем инде минем әлбәттә аның кул астында газеталарда басылып чыккан. Туган авылым. Таныш сукмак буйлап йөгерә атлый. Кайтам сиңа туган авылым. Йөрәкләрдән сагыну хисе саркый. Күңелемдә яшьлек давылы. Балачакның барлык хатирәсе уелып калган йөрәк түрендә. Йомшак җилләр сыйпый чәчләремнән. Балам кайткан дип сөйлим. Офыклардан эзлим йөзеңне, татлы төшләрдә генә ишетәм мин. Яратып эндәшкән сүзеңне. Сөйлей, құлақ тыңлый әле, йөрәк тыя әле бу көнне. Ләкин күңел һаман үзе генә аңлый алмый минем гомерне. Яраткан, безне яратканнар. Сезне эзләп килдем, сез кайда? Яшьлек урамында ялгыз йөрим, сердәшләрем таллар, каеннар. Үткән чакта иңнәремә кагылып, сорый кебек. Әллә кайгың бар. Халкым моңа яшьлек җыра, яңгырасын әле. Битрәш безнең туган җир тынмасын әле.